Эфирден алықлар вақытта студияда Алсын Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Моторлап тұтырға, кішілерінің көңілін көтеріп тұрға, ұталыш компанияларға да кішілерге. Күршілер бірләші. Түбен мақтамада ишік алды бейрем өтті. Постоянно стараемся выезжать куда-то, чтобы у детей не терялся навык, был азарт. Яш футболшылар үшін мүмкінлік. Әлметті Метрошка ишік алды футболы фестивалі ұзды. Өлікі мен барсында яратайдым, барсында да бірінші местларыны алайдым, бірінші орынларыны. Солайдым, барсында яратайдым. Қалдырмайдым, бассейнда да yüzeydim, анда да бірінші орынларыны алғаным болды. Хізметке һәм обороныға әзірмі? Татнефть компаниясы ветеранлары өзлерін сынап қарады. Күп фатирлы йортта яшәүчеләр өчен шатлыклы вакыйга. Безнең ишегалды проекты кысаларында Түбән Мактаманың Достоевский урамы 21 адресы буенча бәйрәм узды. Җылы гаилә атмосферасындагы чара бистәдә яшәүче балаларны да, өлкәннәрне дә берләштерде. Жылы атмосфера булдырылган ишегалды мәйданчыгына кичне бергәләп үткәрү, шатлыкларын уртаклашу, бер-берсе белән якынрак танышу өчен өлкәннәр һәм балалар җыелды. Моның өчен сәбәпләре дә зур. Быел җәй биредә Татарстан Рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән оештырылган безнең ишегалды программасы буенча яңарту эшләре алып барыла. Бу проект инде 6нчы ел үзенең нәтиҗәлелеген исбатлый. Ремонт барышында йорт яны мәйданчыклары барлык буыннар өчен файдалы, заманча һәм уңайлы зонага әверелдерелә. Әлі ремонтлы ишегаллары бик күп. Шуңа инде менә шу ремонтланган ишегалларын хәзер инде моторлап тотырга, кешеләрнең күңелен күтәреп торырга, ұталыш компанияларга да кешеләргә, чөнки кешеләргә ремонтлагач бит инде парага да кирәк инде. Ачылу тантанасында кунаклар Әлмәт районында төзекләндерү эшләре югары темплар белән баруын билгеләп үттеләр. Бүген муниципалитетның торак пунктларында планлаштырылган эшләр финиш сызыгына чыга. Достоевский урамындагы ишегалды вакытында һәм сыйфатлы үзгәртеп коруның бер мисалы. Вилгайнетдинов гаиләсе белән 21нчы йортта 2016 елдан бирле яши. Барыннан да ныграк аңа төзекләндерү барышында халыкның фикере исәпкә алынуы ошый. Стало лучше. Хәзер күпкә яхшырак. Машина белән керә торган җирдә юл киңәйде. Хәзер кыш көне машина кую күпкә уңайлырак булачак. Асфальт бездә һәр вакыт яхшы иде. Шулай ук яктырту ясалды. Бу бик мөһим. Бигрәк тә менә бу участок караңгы иде. Хәзер Аллага шөкер бездә якты булачак. Велосипедлар өчен парковкада өстәделәр. Площадка тоже здесь парковка для велосипедов добавили. Парковка тоже замечательная. Тантаналы ачышта төзекләндерүнең барлык этаплары дәвамында эшчеләргә ярдәм иткән һәм чисталыкны саклауда катнашкан активистларга аерым рәхмәт сүзләре яңгырады. Аларга уртак эшкә өлеш керткәннәр өчен рәхмәт хатлары тапшырдылар. За ту чистоту, которую мы видим в наших дворах. Очень красиво. Молодцы. Вот даже вот дорожку, которую сделали вот наискосок, да? Люди ходили по земле. Просто по грязи. Приходилось или обходить. Ребята вот здесь работали, молодцы тоже. Оештыручылар аралашу һәм күршеләр белән вакыт үткәрү өчен күңел ачу программасы да тәкъдим итте. 2 сәгать дәвамында кунакларга район артистлары чыгыш ясады. Балалар өчен төрле остаханәләр әзерләнгән иде. Мисал өчен биредә кызларга мехенди белән рәсем ясыйлар, егетләр менә шундый шәмнәр ясый алды. Очень нравится, все прикольно, развлечения прикольные, и спорт был, и татуировки были, и свечи, все было, все то, что надо. Халык яңа инфраструктура буыннар арасында элемтәләрне ныгытып, барлык күршеләрне җәлеп итү үзәге булыр дип өметләнә.
Жер сатып алышылар ихтибарына. Әгәр жер кишәрлеген сатып алганда хата ясасаң, нәтиҗәдә төзелгән бинаны җимерергә дә туры килергә мөмкин. Һәр җирдә дә закон торак төзергә рөхсәт итми, ә кайбер нечкәлекләр бары рәсми документларда гына күренә. Килешү алдыннан нәрсәгә игътибар итәргә кирәк һәм участокны ничек тикшерергә? Бу темага Алсу Әхмәтҗанова ачыклык кертергә тырышты. Рөхсәт ителгән куллану документы җирнең төп паспорты. Әлеге документ нәрсә эшләргә мөмкинлеген катгый билгели. Әгәр сез мәсәлән бакчачылык яки авыл хуҗалыгы җирләре өчен билгеләнгән җирдә йорт төзисез икән, суд аны рөхсәтсез бина дип билгели ала. Киләчәктә рөхсәт ителгән куллану документын үзгәртү мөмкин түгел. Шуңа күрә аны җир сатып алганчы тикшерергә кирәк. Согласно классификатору видов разрешенного использования, Рөхсәт ителгән куллану төрләре классификаторы буенча шәһәр янында торак салыр өчен аерым торак төзелеше өчен билгеләнгән җир участогы булуы шарт. Мондый җир участокларында йортлар, гаражлар һәм ярдәмче биналар төзергә мөмкин. Бакчачылыкка бүленгән урыннарда участок гражданнарның ял итү яки үз ихтыяҗлары өчен бакча булдыра ала. Мондый участокта торак һәм бакча йортлары салырга мөмкин. собственных нужд сельхозкультур. На таком участке можно строить как жилые, так и садовые дома. Йорт төзергә рөхсәт ителә торган тагын бер категория – шәхси ярдәмче хуҗалык алып бару өчен. Денис Костин торак йорт төзү өчен каралмаган категорияләрендә атый. Здания, земли водного фонда. Судан 20 метр ераклыкта урнашкан яр буенда теләсә нинди төзелеш тыела. Сәнәгать җирләре, заводлар, складлар һәм җитештерү объектларын урнаштыру өчен билгеләнгән. Шуңа күрә анда торак төзелеше каралмаган. Производственных объектов. Поэтому жилое строительство там не предусмотрено. Жер категориясе төзелеш өчен яраклы булмаса да законда язылганны төгәл үтәргә кирәк ди белгечләр. Мәсәлән, бакчачылык алып бару төрендә урнашкан биләмәләрдә капиталь булмаган биналарны төзергә рөхсәт. Кыр участокларында шәхси ярдәмче хуҗалык алып бару урыннарында монда авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерү генә мөмкин. Биредә капиталь төзелеш объектлары булырга тиеш түгел. Жер сатып алу җитди инвестиция. Белгечләр искәртеп үтә, берничә көн рәттән документларны тикшерсәгез, сез үзегезне хаталардан саклап каласыз һәм хыялыгыздагы йортны законлы нигездә сала алачаксыз. Алсу Әхмәтҗанова, Фәлсәфин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ишегалды мәйданыннан башкалага юллама һәм шәхси стипендияләргә кадәр Әлмәттә танылган Митрошка балалар Ишегалды футбол фестивале узды. 2026 елда проект президент грантлары фонды ярдәме белән үткәрелә. Әлмәттә футбол кырында төрле районнардан килгән яшь футболчылар көч сынашты. Здесь будущие чемпионы этого турнира. Әлеге командалар муниципалитетларда җиңүчеләр. Оренбург, Самара өлкәләре, Татарстан һәм Башкортстан республикаларыннан балалар көч сынашырга җыелганнар. Биредәге хисләр премьер-лига матчларыннан ким түгел. Әлмәттә футбол кырында 8 төрле территориядан 12 команда җыелды. Уен форматы классик 5 уенчыга бер капкада торучы. Ярышларда 2 яшь категориясе 2014, 2015 һәм 2016-2017 елларда туган спортчылар. Җиңүчеләргә Мәскәүдәге Спартак стадионына юллама булганын белгәч, мин җиңәргә дип ниятләдем һәм без җиңәрбез, беренче урынны алырбыз дип уйлыйм. Настроился и думаю, что мы победим, первые места будут у нас. Митрошка фестивале масштаблы турнирлардан санала. 2026 елда проект Россиянең 45 территориясын, кече һәм урта шәһәрләрен үз эченә ала. Илнең 17 төбәгеннән 9000-га якын баланы берләштерә. Оештыручылар әйтүенчә, бу сезонда гына алар 64 турнир үткәрә. Сегодня будем играть. Бүген көне буе уйныйбыз, безнең максат җиңүчеләрне танырга һәм шундый җитди футболдан ләззәтләнергә. Барлык командалар әлеге ярышларда катнашырга лаек. Монда көчсез командалар юк. Достойно участвовать, нету слабых команд. Балаларның төп ярдәмчеләре әтәниләре, алар үз командаларының дәртле җанатарлары. Илүзә Әхмәдуллина Туймазы шәһәреннән уен барышын турыдан-туры күзәтү өчен килгән. Материнское сердце калашматит. Ана йөрәге борчыла инде, әлбәттә, безнең команда көчле, 4 елдан артык уйныйлар. Гел ярышларга йөрергә тырышабыз. Казанга да бардык, үзебездә дә уйныйбыз. Балалар осталыкларын югалтмасын өчен, дәрт, тәҗрибә булсын өчен каядыр барырга кирәк бит. В Уфе на чемпионате республики. Постоянно стараемся выезжать куда-то, чтобы у детей не терялся навык, был азарт, опыт, чтобы проявляли себя.
Барлык ярышлар нәтиҗәләре буенча конкурс комиссиясе катнашучылар арасында иң сәләтле 5 уенчыны сайлап алачак. Алар ел дәвамында фондтан ай сайын стипендия алачак. Төп җиңүчеләрне суперприз Мәскәүгә сәяхәт көтә. Пошел, Марк, ты где? Давай, Марк, до конца. Асык Мәҗәнов, Алия Моратова, Яңакар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәр стадионында яшь футболчылар беренчелеккә көрәшкәндә, шәһәр паркында баскетбол буенча кызу спорт уеннары кайный. Урам мәйданчыкларында 3-3 форматында баскетбол буенча турнирда төрле яшьтәге егет һәм кызлар катнашты. Баскетбол турниры һәр елдагыча шушы урында, шушы көндә физкультурачылар көненә багышлап үткәрелә. Әлеге урында бүген 38 команда очраша. Бу егетләр, кызлар көне буена үзләренең көчләрен сынашачаклар. Шәһәрләргә килгәндә Әлмәт, Азнакай, Лениногорск, Бөгелмә егетләре бүген шушы урында булачаклар. Бер бөҗра ярым мәйдан һәм үз осталыгын күрсәтү өчен нибары 10 минут. Баскетболның 3-3 форматында үз динамикасы, ашкыну темпы. Бу спорт түрі шәһәр яшьләренең күңелен күптән яулаган. Чираттагы уен шәһәр паркында узды. У нас проходит открытое первенство спортивных. Бүген Дивон спорт мәктәбенең ачык беренчелеге уза. Ярышлар 7 категориядә. Шактый киң территория тәкъдим ителде бу юлы. Азнакай, Яршаллы, Бөгелмә, Түбән Кама, Әлмәттән малайлар һәм кызлар уйный. Азнакаево, Набережные Челны, Нижнекамск, значит, Бугульма, вот и Альмитский. Давай. Турнир төрле яшь категорияләрендәге спортчыларны берләштерде. Баскетболда үз юлларын башлап җибәрүче мәктәп балаларынан башлап тәҗрибәле егет-кызларгача. Адымнар җыелма командасы турнирында катнашучы Әмир Султанов билгеләп үткәнчә, баскетбол контактлы һәм тиз уен. Монда уйларга вакыт юк, шунда ук хәрәкәтләнергә кирәк. Знаете, я всю жизнь занимаюсь спортом. Мин күп еллар спорт белән шөгыльләнәм, баскетбол безнең хобби. Миңа хәрәкәтчән спорт төрләре ошый. Мин туп белән 3 ел элек дуслаштым, шуннан бирле баскетбол да, волейбол да уйныйм. 3, наверное, назад. Вот, и с тех пор я играю и в баскетбол, и в волейбол. Уровень популяризации баскетбола вообще в целом он идет только вверх. Баскетболны популярлаштыру дәрәҗәсе күтәрелә, активлык арта. Безнең районга әле баскетбол өлкәсендә яңа белгечләр килә. Балалар бу спорт түренә бик теләп йөриләр. Новые специалисты именно в сфере баскетбола. Дети очень увлечены этим видом спорта, и он сам по себе очень активный, подвижный, с множеством голов. Турнир җиңүчеләрне һәм призерларны тантаналы бүләкләү белән тәмамланды. 3нче урында Штормир спорт мәктәбе спортчылары, 2нче урында Нефтеград командасы. Турнирның җиңүчеләре булып Дивон спорт мәктәбе баскетболчылары танылды. Асык Мәҗәнов, Алия Моратова, Яңакар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Одымнар гимназиясендәге ГТО тест үзәге мәйданчыгында хезмәткә һәм оборонага әзер бөтен Россия комплексы нормативларын тапшыруның чираттагы этабы узды. Катнашучылар өчен бу көн нәтиҗә саннары белән генә түгел, ә аеруча состав белән дә истә калачак. Спорт хәрәкәтенә беренче мәртәбә Татнефть компаниясе ветераннары да кушылды. Внимание! Сынаулар программасына йөгерү, алга иелеп тартылу, озынлыкка сикерү, пресска күнегүләр һәм гер күтәрү кертелгән иде. Һәркемнең үз максаты. Кемдер нормативны үтәргә, кемдер нәтиҗәсен яхшыртырга, ә кемдер алтын билге өчен көрәшеп карарга тели. Занятия спортом у нас в городе очень... Безнең шәһәрдә спорт белән шөгыльләнү өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Барлык киңлекләр дә спортның төрле төрләрендә үсәргә ярдәм итә. Менә мин мисал өчен рәхәтләнеп йөзәм. Бүген дә 3 километр йөздем. Призерлар рәтендә булмасам да һичшиксез катнашачакмын дип уйлыйм. Үрнәк күрсәтәчәкмен. Катнашу иң мөһиме. Поэтому участие это главное.
Саҗидә Төхвәтуллинаға 67 яшь. 7 ел элек Татнефть ветераны беренче тапкыр хезмәткә һәм оборонаға әзер алтын билгесен яулый. Үзенең булдыра алуын исбатлар өчен тагын мәйданчыкка килә. Яшь коллегаларга үрнәк итеп һәр этапны җыйнак һәм тыныч уза. Ул рух көче һәм даими күнегүләр чын озын гомернең сере ди. Элеке мин барсында яратайдым, ансын барсында да беренче местларны алайдым, беренче урыннарны. Шулай идем, барсында яратайдым. Калдырмыйдым, теге бассейнда да yüзәйдем, анда да беренче урыннарны алганым булды. Төп бурыч рекордлар түгел, ә мөмкин кадәр күбрәк хезмәткәрләрне спортка һәм сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итү. Катнашчылар биремнәрне җаваплы үтәде. Һәр күнегү хезмәткә һәм оборонаға әзер бөтен Россия комплексы нормативлары нәтиҗәсенә йогынты ясады. Каждый человек, который сюда приходит, во-первых, это проверка своих. Катнашчылар өчен бу үзләренең физик сәләтләрен тикшерү беренче чиратта. Икенчедән, күпләр нормативларны үти һәм әгәр берәр нәрсә килеп чыкмаса, алар әзерләнә һәм яңадан тапшырырга килә. Алар өчен бу спорт белән шөгыльләнергә стимул. Шулай ук бүгенге ветераннарның да алдан шөгыльләнгән һәм бу фестивальгә әзерләнгәне күренә. Те же самые ветераны, говорю, вот прям по ним видно, что они вот такие заряжены, они занимались, они готовились к этому фестивалю. Комплекс 6 яшьтән 70 яшьтән өлкәнрәк булган кешеләр арасында 18 яшь төркеменә бүленә. Бүген барлык нормативларны тапшырганнан соң катнашчыларның уңышларына карап, аларга знак биреләчәк. Алга таба алар ГТО сайтында үзенең нәтиҗәләрен күрәчәкләр. Шулай ук искәртеп үтәргә кирәк, мәктәп укучыларына яхшы нәтиҗәләр күрсәткәннәре өчен бердәм дәүләт имтиханында 2 балдан 10 балга кадәр өстәлә ала. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Үлчәлмә төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.